Һәр вакыттагыча бөек татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлнә Сәфәрова. Сез ТМТВ телеканалында музыкаль қойма хит-парадын карыйсыз. Декабр иң мәшәкатьле вакыйгаларга бай айларның берсе булып санала. Яңа елга кергәнче барысын да өлгерергә, һәм эшләп бетерергә кирәк. Җырчылар бу вакытны ничек үткәрә? Кем корпоративларга әзерләнә, кем яңа йортка күченеп йөри, ә кем тешләрен турайту белән мәшгуль? Аз гына түземлек. Хәзер барысын да бәйнә-бәйнә сөйләрбез. Музыкаль қойма хит-парадын музыкаль яңалықтан башлап җибәрергә тәкъдим итә. Популярлар әтенә тагын бер резидент өстәлде. Кем икәнен белү сезгә дә кызыкмы? Алайса, рәхим итеп карагыз. Хит-парадының 9-нче урынында Айгел белән Илмир Зиянгировлар. Узып баручы атна җырчылар өчен күңелле мәшәкатьләргә бай булган. Сәбәбе җырчылар яңа йорт сатып алганнар. Шунда ремонт ясап, хәзер күченү эшләре белән мәшгуль. Без икебез дә авыл балалары. Үз йортыбыз турында күпме хыялландык. Тырышып эшләгәч, була икән дип шатланыша җырчылар. Без Илмир белән Айгелгә бәрәкәтле нигезләр теләп калабыз. Һәм инде әлбәттә җырларына күчәбез.
безгә төшән наз булып. Аккош канатыдай оча хатым, ак каурыдай хисләргә тулып. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомерең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, бергә дөрләп янып, ике йөрәк бергә җилкенә. Ак канатлы хисләрем толпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомерең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем толпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без җаннар, гомерең буена яраткына. Күкләрендә парлы кошлар маңа, җанын тулы саф бәхет җыры. Ике чишмә әйтерсең кушылып, җырлап аккан ишеләшенә. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомерең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомерең буена яраткына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомерең буена яраткына. Бу атнада музыкаль койма хит-парадының популярлар рейтингында Ризат Блязинирда урын алды. Ихтибар итсегез, Рамазанов Ризатның тишләренә бик еш бәйләнә килделәр. Ник тура әйтмисең, син артист кеше диеп күпме сораулар агылды аңа. Ризат исә, миңа ошый, мин халыкчан җырчы диеп аклана килде. Менә ярты ел яматып, акыл тишләрен алдырганнан соң, Ризат ниһаят тәвәккәлләгән. Ул брекетлар куйдырырга булган. Әлеге ашарга бик авыр. Мин әкренләп яңа тормышка еләнеп киләм дип, үзенең эмоцияләре һәм кис-кишерешләре белән бүлеште ул. Ризатка без бар тик уңышлар теләп калабыз һәм туры тышлы Рамазановны сәхнәдә көтәбез. Әлеге хит-парадта Ризат Блязинира 8-нче. Сәләмәт
шашы тарды сүйеден. Бәхетле елмай юлларың, китмәсің деп езіңінен. Сәрләрім әне, сәрләрім әне, сәйләрің әмаларға. Бір не түгелі көзелеріңе, ғашық келін аңларға. Сәрләрім әне, сәрләрім әне, сәйләрің әмаларға. Бір не түгелі көзелеріңе, ғашық келін аңларға. Шақлы, мәңгі ынтылмасылық итіп, біз бірге болған шағына. Сәрләрім әне, сәрләрім әне, сәйләрің әмаларға. Бір не түгелі көзелеріңе, ғашық келін аңларға. Сәрләрім әне, сәрләрім әне, сәйләрің әмаларға. Бір не түгелі көзелеріңе, ғашық келін аңларға. Бір не түгелі көзелеріңе, ғашық келін аңларға. Җәмәгать, әйдәгез дуслашы. Безгә социаль челтәрләрдә кушылырга өлгердегез микән әле? Instagram, ВКонтакте, YouTube-та ТМТВ-ны хәзер үк табыгыз. Биредә соңгы яңалыклар, тапшыруларның архивлары һәм башка бик күп эксклюзив мәгълүмат. Күрми һәм белми калмагыз. Хәзер сезнең игътибарыгызга чираттагы җырчыларны тәкъдим итәргә әзермен. Зиннур һәм Альбина Кармышеваны каршы алыгыз. Алар хисле итеп улым дигән җырларын башкарыр. Юлға шықтым, юртым ташлап. Кире қайтам, юқсынып қаман. Мәңді бірге қабат ташлап. Кире қайтам, юқсынып қаман. Мәңді бірге қабат ташлап. Мені күті, мені молым. Жанымдағы көз нұрым. Аның үшін еші. Көтәр мені, менің елім. Мені көті, менің олым. Жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді. Көтәр мені, менің елім. Менің тапқыр ташлап ертімі. Шетке кеткен бір юлаушы. Тек мен қат кет кері бар олысам. Қайтар орынан бұлсашы. Тек мен қат кет кері бар олысам. Қайтар орынан бұлсашы. Мені күті, мені мұлым. Жанымдағы көз нұрым. Анын үшін. Көтәр мені, менің елім. Мені күті, менің олым. Жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді. Көтәр мені, менің елім.
Мин мин тапкыр юлларны ташлап кире кайткан бер сабыйман. Юлда төнне, йөндә көнне, нигәдер хаман саныйман. Юлда төнне, йөндә көнне, нигәдер хаман саныйман. Мине көтә, мине улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем юлым. Мине көтә, мине улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем минем юлым. Музыкал қойма хит парадының 6-нчы позициясын бүген Зәринә Асылкаева яулый. Зәринә турында без нәрсәләр беләбезсең. Кыз белеме буенча юрист, оста итеп рәсем ясый, зур теннис белән шөгыльләнә һәм үле бүтеп хоккей ярата. Хәзер исә Зәринә Асылкаеваның бу мауғулары исемлеген әле шаңгы дип тә өстәп куялабыз. Бу атнада кыз Әлмәт паркында узучы профессиональ тренировкаларга йөри башлаган. Шаңгыда йөрергә өйрәнә икән. Моның өчен Зәринә махсус экипировкалар да сатып алган. Һәм инде үзендә күңелсез булмасын дип, янына дус кызын да ияткән. Нәрсә дип әйтте? Зәринә Сылкаевага без бар тик уңышлар телибез. Шешкәдә каран инде матурлык минем күңелемдә шундый вакытта туктатырлык калык шуша матурлыкта калык шуша җәйләрдә риза ялган мәхәббәт җырлар итеп көйләргә сингенә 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 елмайыркам көлгенә бәхетле булып яшәргә Парадның экваторына да килеп җиттек биредә, җырчы Шулпан Әхмәтҗанованы каршылагыз. Урамда шипшин кыш һәм көннәрнең суык булуы җырчыга да тәэсир итми калмаган. Яңа тун алырга дип кибеткә чыгып киткән ул. Моңа кадәр кигән тунымның моделе искерде, күптән яңартырга кирәк иде дип йөрдем. Суздым, тарттым һәм барыбер суыклар җиткәнче ала алмадым дип сөйләде җырчы. Үз өстендә ул озын, ак төстәге күн тун күрә икән. Шулпан Әхмәтҗанованың яңа кышкы образын Инстаграмда бәяли алырсыз. Ә без теле экраннар аша хәзер үк аның клибын куеп җибәрәбез.
Мінде шуда Міне мішін Шіксі сур шотлык Нурла караш Кіне шоқыл сүзі Куңел үшін үзі Бір соқлық Әті әні Назын тұйып яшау Бәхтімнің зурдан зурысы Йүрәкімдә сүзінің үшін яши Хүрмәтімнің шиксіз олысы Озын ғымыр сәләмәтлік тілі Кәмілі болсын ғар бір күнігіз Көмілмәсін йыллар ауазына Шәші қатсын тұрмыш күлігіз Әті әні назын тұйып ешәу Бәхтімнің зурдан зурыз Йүрәкімдә сүзінің үшін яши Хүрмәтімнің шиксіз олысы Шаулап күрләп Яши кәлі жырлап Уран түрдән күңел түрендә Әлі де ярай сіз бар дейіп қәр шоқ Қабатылымын мені бүгіндә Әті әні назын тұйып яшау Бәхтімнің зурдан зурысы Йүрәкімдә сүзінің үшін яши Хүрмәтімнің шиксіз олысы Әті әні назын тұйып яшау Бәхтімнің зурдан зурысы Хүрмәтімнің шиксіз олысы Хүрмәтімнің шиксіз олысы Еш башқарушы Алина Әхмәтшинаның да яңалықлары жетерлік. Біріншіден, Алина яңа жыр яздырып ери. Крешін халық жырларын башқарыға жинау. Икіншіден, қыз яңа фатырында қунақлар қабыл еткен. Әнилер күніне ілік ұл шалыға әнесі яны өзі қойтатырған болса, бұйыл іс әнесі қызына өзі қунаққа келген. Қазанның өзі құрамларында айырып мінді. Кафеға кіріп тәмлі мәтрушкәлі шейлер іштік дейіп сейледі Алине. Алине Әхмәтшіні музыкал қоймақны «Қыз күңілі» деп есімленген музыкал композиция сібілі олға таба дәуам еті. Зейнеп апа, өзі де Зейнеп апа, неше хәлләрегіз? Хәлләрім бик яхшы. Менә сиёмкалар бик матур гына баралар.
ә бу минем яш артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы, ахры. Бик яхшы без Викторыш. Клип төшерәбез Татарстанның атлы кызларына һәм дә халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Могу поехать? Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шул кадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп, снято. Музыкаль қойма хит-парадының популярлар үшілігін де ашып жіберек. Ә ашып жіберу вазифасын біз Әлфина Әзғамоваға тапшырабыз. Декабр айы Әлфина ханым үшін кибетлер хәм корпоративлар айы болып санала екен. Жүрші яңа ел алды тамашаларында мерірге ярата болып шықты. Мұна істе 31 декабр күнді хәм ғинбар каникулларына дейбі пакет-пакет азық түлік жиямды. Туғанларына хәм яқынларына бүләкләр де ізлей башлаған. Икінші пункт білән барысы да аңлашыла. Әлфина ханым корпоративларда эшли, һәм һәр вакыт чыгыш ясый. Быел аз булса да, чыгышларын барыбер көтелә дип елмая ул. Димәк, Әлфина Әзғамова кемнеңдер корпоративында җырласа, хит-парадта ул хәзер үк җырлар. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Ya onda
құшағыңда. Әзірмін мен сөзсіз үрірге, үрірге. Яңадан қабатлайым Қора сірме тұрқан ақтын әмінде Сенгене бейт әзіп яраттан Ол ақтын әр ұндылмаслықтын әр Танцы қолып қалды көңелді Керпі қақ мен сенен қышағыңда Әзірмен мен сөзсіз үрірге Әзірмін мен сөзсіз үрірге, үрірге. Популярлар рейтингінің екінші орынында жүрші Ирке. Ирке яңа йылдыз телепроекты қатнашушылары білән танышқан екен. Шушы шырашу уақытында проектның вокал жетекшісі Ирке білә дуэтта жырлайшақ яш талантыны сайлап алған. Әліге кім білә жырлайшағымны сүйлемәскә болдым. Сірлер 13 декабр күнні ашылашақ. Ағымы мен алғанда проектны зур қызықсыны білә қорап барам, һәм барлық ешілер де бик талантлы деп сүйләді Ирке. Инде Иркенің сүйләуіннен жырына көшіп, сөзіні өзіне тапшырайық.
Музыкал қойма хит парадының бірінші орынына да мініп жеттік. Абсолют лидер есімін атағанша барлық қатнашушыларына іске алайық. Татарстан. Кире қайтам, юқ сынып қаман, мәңді бірге қабат башла. Абсолют лидера Илина исемле башкаручы. Шоу-бизнес үшін Илина яңа исем. Аның турында нәрсәләр беләбезсең. Жерші қыз Башқұртстаннан. Ул әле бик яш һәм бик қаты танылырға тели. Һәм тиздән икенче клибын да төшерергә җыена. Клибын сез алга таба музыкаль қойма хит парадының телевизион версияләрендә күрә аласыз. Ә без хәзер үк аның җырлауын ишетик. Суда, суда, әле қоя.
Дуслар, сезнең өчен узган 7 көннең иң кайнар яңалыкларын түкми чәчми сөйләдем. Сез атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль койма хит-парадын карадыгыз. Минем исемем Гөлнар Сафәрова, алдагы очрашуларга хәтле. Сау булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.